Быелгы уракта район буенча 48 мең гектарда үстерелгән бөртеклеләрне җыеп алу бурычы тора. Аның 13 мең гектары күзгә культуралар. Общий район буенча алсак, безнең %10 комбайн бүгенге көндә тулысынча әзер дип әйтеп була. Һәр гектар бер комбайнга нагрузка район буенча 515 гектар тәшкил итә. Инде бу теге һава торышы әйбәт торса, теге артык күп дип әйтеп булмас иде хәзерге яңа комбайннарга, чөнки менә бүгенге көндә дә класска август компаниясына 8 яңа югары игәлекле комбайн кайтты тагын. Техникага булган йөкләнеш ничек кенә зур булмасын, уракта төп фигура комбайнчы. Басуда эшләр торышы беренче чиратта аларның тырышлыгына, осталыгына бәйле. 4-нче сезон комбайнда эшләйм. Комбайн әзерләп булды инде, әзерләп бетердек дигәндә була. Шәп китергәдер. Шул мине көтәбез, погоданы, җитешүен, минем уңышның. Әзерләнү яхшы. 3-нче сезонга керәм. Игеннәр әйбәт. Карап йөрибез. Агрегатлар яңа, киңлекләр дә әйбәт. Аллага шөкер, яңа жаткалар кайтты. Былтырдан шушының белән эшләдек. Белгечләр быел урып җыю эшләренең үзенчәлекле шартларда башланачагын искәртә. Июль башыннан күзәтелгән эссе һава шартлары игеннәрнең өлгереш срогын шактый тизәткән. Иртә срокта чәчелгән сабан ашлыгы да тулы өлгереш фазасында бүген. Бу урак башында комбайннарның эшенә нагрузканы нык арттырырга мөмкин. Әмма ире агрофирмаларда югары җитештерүчән эшләүче егәрле комбайннарның артуы кыр эшләрендә тоткарлык тудырмас дигән өмет уята. Шатланып, куанып киләбез, чөнки монда ел сайын ниндер алга китеш бар, зур алга китеш бар. Инде генә түгел, зур алга китеш бар. Анда менә шушы булган агрофирмаларда туган якта да менә хәзерге инде август мөстим хуҗалыгы дип әйтик инде предприятиесендә да менә бүген без агромастер базасында хәзер булар елдан ел берсеннән бер булдырып шушы авыл эшчәннәре өчен иң зур эшкә дип әйтим урып җыю эшләренә әзерләнәләр. Батландыра елдан ел яңа техника арта, яңа техника гына түгел, менә шунда эшләүчеләрнең осталыгы арта күренеп тора, аның комбайннары, техникалары барысы да әзерләнгән. Аграр университет вәкилләренең районга визиты уракка әзерлекне тикшерү белән генә бәйле түгел иде. Әлеге уку йорты авыл хуҗалыгына белгечләр әзерләү юнәлешендә соңгы 2 елда район белән аеруча тыгыз элемтәдә эшли. Хезмәттәшлек студентларны укыту процессында гына түгел, белгечләрнең квалификациясын күтәрүдә дә чагыла. Аграр университет вәкилләре Август Мөслим агрофирмасында практика узучы студентлар белән дә очрашты. Мөслим Август фирмасы үзенең эшчәнлеген җәелдереп җибәрде һәм без университет тагын шушы компания белән тыгыз элемтәдә торып эшлибез. Бүгенге көндә безнең Август компаниясе белән укыту эшләре алып барыла. Алар бик актив катнашалар безнең менә укыту процессында, студентларны укыту процессында дагы һәм инде бүгенге көндә уже эшләүче белгечләрнең квалификацияларын арттыру буенча дагы без алар белән бергә эшлибез. Комиссия членнары Туганьяк агрофирмасының Исламов хуҗалыгының уракка әзерлеген яхшы дип бәяләде. Август Мөслим агрофирмасында бу юнәлештә күп эшләнүен билгеләп үтте. Әлфин Нурманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.